Müсімде ұзған яңа ел oldu ярминкесінде сотушылар да, сотып алушылар да әлләни күп булды дип әйтеп булмый. Тик шулай да ярминкәгә килүчеләргә үзләренә ошаган товарларны шактый кулай бәягә сотып алу мөмкинлеге тудырылган иде. Инде ул бәйрәмнәр үткәрү буенча бер брендка әйләнде. Татарстан каналларындагы карап торабыз, әле казымәсе, әле башка төрле чаралар. Шитте яшәүче безнең якташлар да, шиттәгеләр дә, мөслимнәрне шулкадәр матур бәйрәмнәр үткәрүне сөйләп гурланып торалар. Bütün hepsi var. Yolun hitli, bütün eyvallah alırga bular. Bütün eyvallah olduk, indi bir oğlum koytarıp, indi bir Ирак шәһәрләрдән килгән эшмәкәрләр балык, итек пималар, кокланган ит, козылык тәкъдим итте. Үзебезнең җирлектә үстерелгән кышкырт продукциясына ярминкәдә ихтыяҗ зурдан булды. Менә мин сөйнәп бирим, минем туган көнгә ярминкә оештырылган дип. Бу минем туган көн өчен генә түгел, менә бөтен мөселман халкы өчен матур ярминкәләр оештырыла. Менә бик күп кирәкле әйберләрне алып кайтып китәбез, бәйрәм итәбез рәхәтләнеп. Bütün konsertler mene bik batır bara, şunday köngüllü, tantanалы kün. Bütün eybirini alırga bula mene ürdekler, yongayılga, kapsit itilgenlerim, sijilari var. Bik matur, bik uşadı. Onda indi hazır biz çıkabız. Bir yarmarkada kaldırganımız yok. Yarmarka bik vay. Yine koduzlap çıktım. Kazalırga deyip. Niye çok indi burada yok. Ярминкәне кыш бабайлар һәм кор кызлары парады бизәде. Елда бәйрәм алды ярминкәсе театральләштерелгән томаша белән оралаштырылып алып барыла. Быелгысы да искәрмә булмады. Бәйрәмнәрдә ярминкәләр оештыру күптәннән традиция теләгән кешегә барай бердә бар сатып алырга. Һәм артык кыйммәт тә түгел. Ярминкәләрне без бик яратып йөрибез. Гел әйбер алырга гына димәгән, biz үзебезне күрсәтергә дә, кешеләрне күрергә, кешеләрне аралашырга чыгабыз. Yine bir matur yarminkeler yaptırılgan. Bir matur beyran bara. Hala kutulay, satılmayı buluruz. Savunlarımız mutlu olsun. Kutlarımız tınış olsun. Daha çatlıklar yamayın bilir. Кыш бабайлар һәм кар кызлары ярминкәдә катнашучылар белән татарча биюләр биеде. Бу көнне халыкка авыл хуҗалыгы продукциясе, ит, бал, кыш-кырт түшкәләре дә мулдан тәкъдим ителде. Матур концерт программасы ярминкәдән халык канәгать калды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.